Рәсәйдің мәдәният министрлыгы һәм Росконцерт тарафынан тормышка ашырылган зур гастрольдәр федераль проекты сикторында Башкортстан һәм Татарстан театрлары арасында алмаш гастрольдәр үтте. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры коллективы иҗади сәфәр менән Казан каласыннан кайтты. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Рәсәйдің һәм Башкортстанның халык артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хөрмәтулла Үтәшев. Һаумыгыз, Хөрмәтулла Газалиевич. Һаумыгыз. Күрше республикаларга иҗади сәфәрдән нинди тәэсиратлар белән кайттыгыз? Бик яхшы тәэсиратлар. Росконцерт тарафынан безнең тәүге программа түгел. Росконцерт беләүгесә 17нче елдан алып эшләй. Ә без 21нче елдан Кырым татар театры менән алмаш гастрольдәр булһа, артабан безнең Нальчик театры менән, Нальчик калаһындагы Балкар театры менән алмаш гастрольдәре булһа, менә быел инде Аллаһка шөкер, бик матур Камал театры менән безнең алмаш гастрольдәребез булды. Бұл алмаш гастрольдәр безнең борын-борындан килә, театрдарыбыз барлыкка килгәндән дип әйтәйек. Безнең театрыбызга 7-6 яшь булһа, менә шул хәтта унан да күбрәктер алмаш гастрольдәр 2 елга бер дигәндәй, 1 ел без килһәк, 2нче елда улар килә. Ә менә быел беренче тапкыр без осрашманы кызганычка каршы, бәлки коллегалардан кемдердер карап өлгергәндер. Беренче спектакльдә, чөнки былтыр уларда зур форум үтү сәбәпле, улар безгә килергә тиешен килә алмалар. Шуңа күрә быел менә шундай алмаш сын мәгънәһендә алмаш гастрольдәр булды. Гастрольдәребез бик уңышлы узды. Без бер адна 7 көндә ямгы 9 спектакль күрһәттек. Залдарыбыз һәр көн шыгрым тулы булды. Тамашачылар хагынып өлгергәндер. 4300 тамашасы караны дип безгә администраторлар хәбәр иттеләр. Ысынлап безнең бу алмаш гастрольләребез бик кирәк. Чөнки безнең театрыбыз күбрәк әйтәйек драма һәм күтәренке рух дип әйтәйек, шундай юнәлештәргә эшләһәк, Камал театры улар комедияларда бик оста куялар һәм шул як менән улар алдыралар. Шуңа күрә әлбиттә Казан тамашасы безнең килүдә һәр вакытта көтеп ала. Шулай ук Өфе тамашасы ала, Камалдарды көтеп ала, беләүемчә уларның да залдары һәр көндә шыгрым тулы булган. Гастрольдәр нинди спектакль менән асылды? Гомумән Казан тамашачыларына нинди спектакльдәр тәкъдим иттегез? Тәүге көндә без Бөйрәкәй спектакле менән башлап ебәрдек. Шулай туры килде. Без Галиәскәр Камал театрының элекке иске дип әйтәйек инде бинаһында, хәзер анда Тинчурин театры башланык. Бәлки бunda мәгънәләр бардыр, чөнки без әгәр дә Камал театры бина менән хушлашып өлгер яңа бинага сыккан булса, без бит хушлашып өлгермәнек. Шуңа күрә менә бу Бөйрәкәй спектакле менән безнең хушлашу булды. Ул бина менән хушлашу. Чөнки нисдәй тойгылар, нисәмә елдар без анда киләбез. Һәрберебезнең үзебезнең грим бүлмәләре бар. Ундагы һәрбер мөеше безнең өчен кадерле һәм бераз күңелдә моңһу тойгыларда туды. Әйтүемсә, бик күп тойгылар һәм хистәр ул театр менән, ул бина менән дөресәрәге бәйле. Үзенчәлекле караш менән сәхнәләштерелгән Мостай Кәримнең Ай тотылган төндә трагедиясын тамашачылар нисек кабул итте? Бик яхшы кабул иттеләр. Заманында бу бит инде 67нче елда Мустафа Савич тарафыннан язылган әсәр һәм белүемсә Советтар СССР дәврендә 200дән ашу театр был әсәрдә куйган. Шуңа күрә әлбиттә тамашачылар һәм җәмәгатьчелек был әсәр хакында бик яхшы белә. Ләкин безнең театрыбызда белүемсә был 5нче тапкыр куелышта, һәр заман режиссерлары, һәр заман актерлары бunda уйнауды, катнашуды, куюды мәртәбә дип исәпләй. Чөнки Мустафа агайның был Ай тотылган төндә әсәре иң камил әсәрләрнең бере. Һәм 11нче елда Айрат Әхтәмулла уны икенче заманса дип әйтәйек, алым менән яшьләргә арнап куелһа, менә бу куелышта инде хор индирилде. Хор ул шундай зур атмосфера бирә һәм нәкъ трагедия бuna Исхил, бурынгы грек театрдарына
бәрәбәр дип әйтергә кирәк. Һәм Анель Сыргынбаева дигән безнең белгес килгәйне Кырым Казакстандан жастар театрының хезмәткәре. Менә ул безнең театрыбызның халык артистлары белән без бит йырсылар түгел бит. Кемдеңдер ниндидер мөмкинчелеге бар, шулай гына йырлай. Ләкин шулай булуына карамастан, менә ай ярым исендә улардан шундай гүзәл, гармониялы дип әйтәйек, яңгыраш таба алды. Һәм бuna миңа кала төп асышы, төп уңышы безнең спектаклебезнең нәкъ бына шул хорның, хор ул атмосфера гына биреп калмай, ул тамашасыга җиткерә, буласак, яисә ниндидер хәл ителмәс проблемалар хакында, трагедияның төп юнәлеше шунда бит. Шуңа күрә тамашачылар спектакльдән соң дәрәү аяк өсте басып, дәрәү алкыштарга күмделәр. Нинди спектакльләр дигәндә? Актерлар бик озак сәхнәне җибәргәннәр. Тап шулай кара йөзләрне бер генә тапкыр уйнарга тиеш идек. Тамашачыларның хыравы буенча 2 тапкыр уйнадык. Менә әйтергә теләйм, ул бит инде безнең Мәҗит Гафуриевның әсәре, безнең театрыбызның исемен йөрткән, Аккакалыбызның дип әйтәйек инде, шәхестең әсәре. Шуңа күрә без бу кара йөзләр һәм Джут спектакле менән Будапештка барып кайткайнык. Шуңа күрә ундагы тамашачылар да Будапештагы булган төрле илләрдән килгән белгечләрнең баһы безнең өчен бик кадерлеген. Һәм шуңа күрә әлбәттә бакаң без бу Һуңгы яйлау Башкортстанның исеме 10 ел баруына карамастан без аны Казанга алып бармаганбыз икән. Тамашачылар шул тиклем итеп дәрәү каранлар һәм әйтергә теләйм, йылы кабул иттеләр. Анель Казак кызы бит инде. Бунда Казакстандагы 30 елдагы барган аслык менән бәйле һәм Анель адактан безне косаклап, безнең милләтебезнең йөрәген икәгән шундай трагедияны асып алуыбыз өчен рәхмәт дип безгә мөнәсәбәтен белдерде. Ике республиканың да алдыңгы иҗади коллективы репертуарларындагы иң уңышлы спектакльләрен тәкъдим итте тамашачыларга. Bunday алмаш гастрольләрнең әһәмиятен нисек баһалайһыгыз? Буна был кемдер кушуы буенча эшләнгән эш түгел бит инде. Һәм ике милләттең, ике республиканың бәйләнешендә, үзара мөнәсәбәтендә бик мөһим роль аткара дип уйлыйм. Менә шу безнең гастрольләрнең һәм бу нисектер язылмаган закон, һәр елда, бер елда бер килһә, артабан улар килеп, менә шулай аралашулар, улар формаль булмаган мөнәсәбәтләрдә безнең артистларыбызның һәрбер буындың үзенең дуслары бар. Улар гаилә дусларына әйләнеп киткәннәр, аралашулар, мөнәсәбәтләр, бер-беребезнең юбилейларына, премьераларына күңелһез мәлдәр булһа, ул мәлдәлә безгә улар килә, без уларга барып, менә бик тә мөһим халыкара дип әйтәйек инде, ике республика ара дуслыктың ептәрен ныгытуда ике төп театр баһалап беткеһез эшләр аткара. Хәзерге заман тамашасыһы нинди спектакльләрне яратып кабул итә? Әлбәттә, заман башка, заң башка дигәндәй, күбрәк репертуарда күңел асуга бәлки юнәлеш бирәләр, чөнки һәр спектакль үз тамашасын нисек булһа да ләкин һәрбер театрның, менә безнең шәхсән үзе безнең театрга калганда ла, безнең театрыбызда барыбер да менә ошо жанрлар нисбәте бик тә хаклана. Әйткәнемчә, трагедияла, драмала, музыкаль комедияла, балалар өсендә әсәрләр бар. Шулай да барыбер тамашасы әйтә инде, әгәр дә без теге социальный опрос дип әйтәйек инде, тамашасының фикерен белешәк, улар барыбер да зинһар күбрәк комедия, музыкаль комедияларны куйыгыз ди, чөнки заман авыр, театрга барып булһала, шул замандың авырлыгынан арынырга теләйбез дигән теләктәрен белдерәләр. Ләкин бу тамашасының фикере булһа, театр җитәкчелеген, театрның барыбер да үзенең карашы бар бу күренешкә. Әлеге вакытта театр нинди спектакль өстендә эшләй һәм бер-ике һүз белән генә әйткәндә, ни өчен тамашасы был спектакльдә мотлак килеп карарга тиеш? Фарман ханым дигән спектакль, ул үзбәк драматургы. Әйтергә теләйм, бу бик уникаль проект. Менә әйткәнемчә, уның режиссеры Улан Мырда кыргыз булһа, Анель Казак
режиссеры, драматургия үзбек. Мына уйнайдар башкорт артистлары. Шуңа күрә бында Анел булгас йыр битенде әйткәндәй балетмейстерда Казакстандан шәп егет килеп кайтты безнең артистларыбыз белән эшләнеш. Шуңа күрә бу халыкара дип әйтергә кирәк. Халыкара проект. Шуңа күрә тамашачылар миңа калга бик охшатырлар. Артистларыбыз инде кинәнеп эшләйләр. Чөнки үзебезнең артистлар, үзебезнең режиссерлар белән эшләй барыбер да өйрәнеп китәһең бит инде. Бу яңа килгән яшь сәнгать белгечләре безнең артистларыбызны шулай аскыз табып яңгыса асалар, яңгыса күрәләр. Белән тыш безнең Акканатлы хыялым исемле балалар өсендә премьера әзерләнә. Яңа елга тиклем өр-яңгы спектакль Фиргат Гарипов безнең режиссер эшләй. Шуңа күрә бына ошо көндәрдә тәүге Фарман ханым 27 ноябрьдә булһа, әйткәнемчә балалар әкияте ул каникулдар башлануга декабрь адактарында Алла бирһә буласак. Шуңа күрә кадерле тамашачылар, рәхмәт итегез безнең театрыбызга. Премьераларда түземсезләнеп көтеп калабыз. Хөрмәтле Газалевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сакыруыгызга рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, программабызның кунагы Рәсәйнең һәм Башкортостандың халык артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хөрмәтулла Үтәшев менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.